Хөрмәтле тыңлаучыларым, мин Арча районы Кышкар авылына килеп чыктым. Монда бүген килен токмачы мәҗлесе. Күрәсез, шарлар белән кунакларны көтәләр. Татарстанның иң яңа табадан төшкән кайнанасы Лилия ханым. Әссәламу алейкум, Лилия ханым. Ва алейкум сәлам. Менә сезгә бүген бу сагадан атлап килен кирде. Әйе, без әле яңа гына килен төшердек. Кызлы булдык, Аллага шөкер. Ничек кайнана роле? Мин бит әле бу рольгә керешмәдем, фабиде. Әле бит әле иртә таң. Менә без килен токмачына гына әзерләнеп йөрибез. Үзегез ясагансыз ахыры. Әйе, пешкән пироглар. Нәрсәләр куштыгыз? Бу ике катлы бер һәм кара җимеш. Пирога һәм урып белән каймак белән кушып ясаган пирог. Бик тәмле күренә. Шуннан да бик тәмле булырга тиеш. Роза ханым, әйтсәгез иде, Арча төбәгендә килен токмачы ашлары ничек уза? Никах көненнән соң, яки той көненнән соң, икенче көнне килен булып төшкән төп йортта килен токмачы Коръән ашы укытыла. Бездә менә бүген шундый бәйрәм. Без чын күңелдән шуңа өстәлләр бизәп әзерләнәбез. Аның өчен килен токмач җәеп, үзе кисеп токмач әзерли һәм шул токмач белән күрше тирәләрне, туган тумачаларны җыеп йортта Коръән укытабыз. Өстә торып куйган идек бүген шулпаны. Әле моның кайнысы бар. Аннан соң сүзесе бар. Ике төрле иттен. Өч төрле итсәң бигрәк тә бөтендә ике төрле ит тауык белән сыер ите. Саклап, шулай кайный хәзер. Бер минимум 3 сәгать. Аннан сүзәбез. Әле аннан киленем торып Алла биргән булса, яшь киленем, мәҗәйши. Бик зур эш башкардык. Üstümüzden analık buruşun düşürdük. Hazır olar üzleri üz başı yaşatıran bulalar indi. Siz bit indi üzегез Казанда яшәйсез? Әйе, biz Казанда яшибез. Бу безнең кайтып йөри торган төп йортыбыз. Бу нигездә 5 бала үскән. Без үзебезнең гаиләдә шөйдек. Сеңлем, апа, мин. Мөмкин иде Казанда фатирда уздырырга. Юк инде, авылда күңелләрәк. Бу нигез безгә бик кадерле нигез. Бу бабай нигезе. Аны менә ирем Данис белән яңадан күтәрдек дияргә була. Төзәттек, төзедек, искесен сүттек. Без бу нигезне яратабыз. Бу безгә кадерле. Минем балаларым монда үсте, җәйге каникулларында. Шуңа күрә аларга да кадерле. Дусларым монда, күршеләрем монда. Күршеләремне дә чакырасым килде һәм авылдашларымны киленем белән таныштырасым килде. Мин Лилиянең сеңлесе булам. Күрәм, кызыгызны да эшкә өйрәтәсез. Инде безгә дә бит Алла белсә, бу көннәр киләчәк. Килен булып төшкәч, әймә кызым. Син теләр идеңме кияүгә чыккач килен токмачы мәҗлесен уздыруны? Әйе. Мәҗлескә әзерләнгәндә бер кемдә эшсез утырмый. Менә мин Сәрия белән салфеткалар терәм. Нинди матур салфеткалар булып чыга. Чәчәк шикелле. Мәҗлесләр уздырганда һәр вакыт яулыклар бәйләнергә тиеш. Менә яулык сиңа килешә икән, Сәрия. Идәле. Нинди матур Сәрия безне. Гешәп кызым, бүген синең гаилә тормышының беренче көне балам йоласы бар икән. Беренче эш итереп, кулыңга тыгарга кушалар, ике кулыңда тык. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тык. Кулларыңда гел ризык булсын, балам. Кулларың гел ризык тотсын. Әзерләсен, гаиләңне тәмле ризыклар белән сыйлап тор. Икенче эш итереп мишкә тотыналар икән. Бу инде борынгы теге ризык әзерләп торган биш түгел инде, исеме Миш.
Татар халкының элегелектен шулай булган. Килен төшергәч, килен иң беренче иттереп кулларын унга тыга торган булган. Ул инде кулы гел ризыкта булсын өчен, теге гаиләнең, яшь гаиләнең ашар ише ризыгы мул булсын өчен шулай шул ният белән эшләнгән. Жума бер атна шалтырый торган эшләргә ярамый. Кызым, куй. Пока жума үзебез жуабыз. Бер йоласы шундый, бер атна әле яшь киленгә савыт-саба юдыртмыйлар. Чөнки шалтырый. Тормышлары тыныч булсын өчен эшләтмиләр. Только ризык кына әзерләтәләр. Менә без аңа бүген токмаш кистерәбез, Алла биргән булса. Только ризык әзерли. Аш булгата, токмаш кисә, ипи кисә, ну савыт-саба юмый. Фагыйлә, держись комментарийларны. Гелшат, әйдә. Килен түргә утырып кына торасың, ялгын әйтәсең. Ага, бүген ял положено. Положено. Кичә бик каты. Кичә туй булды. Ардылар, алар тоже тимердән түгел, ял итәргә кирәк эшләргә. Нинди әйбәт синең, кайнана. Килен ул тоже Субханалла, машалла. кеше баласы булса да, хәзер безнең бала инде. Килен. Пошел. Сасабысынар сән. Кызлар, минем Ильясны күрәсем килә. Ильяс бәрәгә тотты. Фагыйлә. Итеп торып, бәрәгә тотты. Хәзер керә, җаным. Никахмеш. Бакчабыз, кызы. 50 сутый бакча. Утырып не хочу. Бәрәңге утырта диделәр. Монда кеше күрмим әле. Ай, нинди матур авыл бу. Күрәсезме, табигать. Кышлар сайрый, шымыртлар чәчәк атып утыра. Авылга кайтыгыз, дуслар, авылга яшәргә кайтыгыз. Менә сиңа авыл. Үзебез Казанда торгач, утыртып бетереп булмый, карап бетереп булмый. Менә әз генә бәрәңгеләр, түтәлләр генә нитәбез. Күп җирдә печән чәчелгән, күршеләр карап чабып торалар. Казаннан авылга киүшәргә исәп бармы? Бар. Алла бирсә, әзрәк кенә балаларны аякка бастыргач, укытып бетергәч, менә бер олы улымны тормышлы иттек, квартирасын алып бирдек. Акчалар эшлиләр. Менә кичкенә кызыбыз 10нчы классын бетерәсен, укытып бетереп, аякка бастыргач, Алла бирсә, планда бар. Тормыш иптәшем белән монда кайтып төпләнергә. Һәм оныкларны инде авылда тәрбияләргә. Чачакы балалар шулай гына Ак бабай белән агаби шикелле генә яшисе килә шушында. Табигать безнең бик матур. Менә кругым шомыртлар, монда элек колхозның бакчалары булган, әлдә карлаганнар үсә, кура җиләкләре бар бу монда, монда. Табигатыбыз бик матур. Артта зур күлебез бар. Менә безнең бакча башларыбыз нинди матур табигать. Менә болыннар. Буш торалар менә. Вот хайван асрарга, вот хозяйствода булган теләге булган. Казаннан ничә сәгать юл сезгә? 1 сәгатьлек юл минем. 1 сәгатьлек юл, авыл бетә бараймы? Менә кимеп бара инде. Шаккаткыч. Яшьләр юк. Китеп бетеп баралар. Инвесторлар бар, конечно, әзрәк эшлиләр, халык, авыл халкы. Йортлар, күбесендә йортлар буш тора, яшәмиләр. Бар, андыйларда бик күп. Бар. Сатуга бармы йортлар? Ну, кызыксынганым юк, но булырга тиеш ничә булмасын инде. Олылар гына калып бара инде, пенсиядагы яшьтәгеләр генә. Әби бабайлар диярлек инде 70 узганнар. Бу урамда авылның урамы бар, икенче урамы. Анда яшьләр бар әле. Бар. Пенсиягә чыкмаганнар. Шул 40 ишләр әле бар. Авылда ничә кеше исәпләнә белмисезме? Якынча. 100-120 кешегә, может 150 тирәседер бар әле. Йортта әбиләр генә тора инде. Авыл табигать белән хозурланганнан соң өйгә кердек. Менә йокыдан да торганнар. Кызлар, хәерле иртә. Ильяс, хәерле иртә. Ничек? Йокы туйдымы? Туйды? Ничек? Беренче төн, зифәп төне. Белмим, без жыкадык. Без ардык, без жыкадык. Ничек хис итәсең үзеңне? Сизәсеңме әле ир кеше итеп үзеңне хатыны ире дип? Сизәм. Мин белмим нәрсә әйтергә, мин үзгәрмәде бер нәрсә эшләдем. Үзгәрер әле, тора. Булыр әле. Яхшы якка гына үзгәрешләр булсын. Бу минем сеңлем Зилә, монысы аның дусты Ләйсән. Казан кызлары. Ая. Ничек кызлар кичә мәҗлес ничек узды? Ресторанда никах мәҗлесе. Бик күңелле булды. Кызлар, токмаш кисә беләсезме? Менә бирәтте.
Токмаш кисәргә. Әйе, әтинең әнисе. Авылга кайткач, яшьләр татарча гына сөйләшә ахры. Казанда да татарча сөйләшәсең. Юк, Казанда русча сөйләшәбез. Гаиләдә Безнең сөйләшәбез. өйдә татарча сөйләшәләр. Тәмлеме арбуз? Бик дәвле. Абына шеше юк. Шеше юк. Сиңа ничә яшь? 15? Ә сиңа Ильяс ничә? Яңа 22 тулды. 22. Әйтегез, егетләр, менә өйләнергә оптималь вакыт ничә яшьтә дип уйлыйсыз? Менә 22 яшьтә өйләнергә куркмамы? Кайбер кеше 30-га хәтле йөри өйләнми. Белмим. Миңа ярады 22-дә. Оптималь кияүгә чыгу яше ничә дип уйлыйсыз? 27. 27-дә. 18 мәктәпне укып бетергәч, чыгара кирәк кызларга. 18 яшьтә кияүгә чыгырга Әйе, кирәк. кызларга. Ишеттегезме, кызлар? Айсалар картая, ямсызлана. Ничек инде? Менә миңа 30 яшь, мин һаман да шибәр. Сез шибар исключение. Һәрбер правиладан исключение булырга тиеш. Мин дә матур киемнәрне, матур күнәкләрне кидем. Кичә кода миңа түбәтәй була китте. Менә шуны киям әле. Кунаклар килә, шуларны кашалабыз. Безнең якта менә килененә кайнанасы биленә алъяпкыч бәйләгән, шигүл алъяпкыч. Мин дә киленемә бүләккә дип шушындай алъяпкыч чиктереп алган идем. Моны Зей районы Шипка авылыннан Рамазанова Розия апа чигеп биргән иде. Мин аны шулай саклап тоттым. Аллаһ Тәала насыйп итте. Аллаһка шөкер, киленебез булды. Хәзер бу алъяпкычны бик шатланып, куанып, аның биленә бәйлим. Кызым, син кайда? Минем сиңа бар бүләгем. И, кызым, әйдәме сиңа шушы алъяпкычны бәйлим әле биленә. Күлмәкләрне дә бит әле матурын сайлагансыз. Күлмәкләрдә махсус сайладык, әйе, бүгенге чабылсын диеп. Әле безнең бүген студиолы күрсәтәсебез бар. Киленебезгә шишмәгә алып төшәбез без аны. Шишмәнең иясе белән таныштырабыз. Хәер, шәфкатьле булсын минем балама. Үзәгә мехрибанлы булсын аңа карата диеп, без аны шишмә иясе белән таныштырып төшәбез бүген. Алла биргән булса. Чиләкләр әзерләдек матур. Мәҗлес өчен мин махсус матур күлмәк алдым. Менә, матурмы? Бик матур. Бик матур. Бик матур. Әле аның яшел төсе дә бар, бик матур. Яшелле Карап туймаслык. Аның чия төслесе бар, карап туймаслык. Бик матур. Казан буенча шулай. Затлы да ул, рәхәт та ул. Альбина Фазлиевага теләк бездән. Күлмәкләрне артык күп текмәсен, Казан кичкенә авыл. Мәҗлесләргә баргач 1-2, ягъни даже 3 кешедә дә бер үк күлмәк кабатлана, уңайсыз хәлдә калабыз. Читен. Истәл тулган ризык белән, субханалла, машалла, монда бар икән инде салат. Hay kileşeklere de şolay bulsun indi canım. Аллага шөкер. Bik yemsiz gidemeyecekler. Kişilerden rica değil. Belki bu yıl kadasında yakşı ne olmaz belki. Yaş gelin bakıtlı olsun indi. İller mol olsun. İyi günler umut bulsun. Sen sağlıyız. Oy yana. Həkiylən bilən. Monda var indi. Sen son kilip şiddegizme. Yırak aralarını yakın itip kıdağılarım kildi. Tüp kıdağıyız. Seviye apay. Nurzide apay bitime. Nurzide apay. Mine kıdağıyım gül. Nur. Kıdağı canım. Kilip gittik. Subhanallah. Bir şeşek. Selam. Mine bu kıdağımız Bulat. İyi rahmet yavsa. Min. Allah'a şükür. Rahmat. Uta güzeyde.
Subhanallah yarar. Anisa kızı. Min kelin tugel. Min konak kızı. Fagile şimdi bu. Fagile maturum seni qari indi. Meni kelin etib qabul etalar bitalar. Malayları yine Allah'a şükür. Kulağı canım kuşteleş. İyi rahmetinde sana Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbi enzilli munzelen mübereke ve ente hayrul munzilin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Allahu ekber. Hayırlı bereket versin yurtlara. Çocuklarının başlarına sağlık selametlik versin. Gençlerge ülfet mehabbet verip tekizlikte, toplulukta, tanışıkta yaşatıran hayırlı ömürler nasip etsin. Allahu Teala. Ya Rabbi ve Aziz Allah'ım. Bağlar mene ikimizge. Aybetlep karavatqa salib, rahmatdan yüklenib. Tutarsız o'zingizga. Qara bola. Rahatım. Bismillahirrahmanirrahim. İlyas oğlum ide elhamdülillah mukit mi? Yori öyle nasıl okusun? Şimdi başlar Cibril. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lahu kufuven ahad. Sadakallahu azim. Kelin aşı çıra. Бигерәктән булган ай. Килендек оста кискән токмашны. Бигерәктән менә ашы. Bidekten de var subhanallah. Биктән итеп пешергән. Ярабби Ходай яшьләргә тигезлек, тынычлык, бәхет телибез. Исән-сау яшәсеннәр, матур бәрәкәтле тормышта яшәсеннәр, матур балалар үстерсеннәр. Без барыбыз да изге теләктә калабыз. Ay bigirrek uңган икән, bigirrek уңган ашы. Subhanallah. Исле белән хуш исле. Токмачлары шуның хәтле нәзик, ничә шулай нәзик кисеп була икән бу токмачны? Subhanallah. Barmalar şu şeye yakınay. Cemiye şu bilgileri var. Elhamdülillah. Allah Teala birgen rızıklar bile toplandık, silandık. Elhamdülillah. Helal nimetler, sin rızıklar verdi. Bismillah devleti şafi, devleti eshabi, devleti eskeri, devleti nimeti, devleti bi cenneti, bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Allah'a emanet. Yaş kelinge çişme yılı ko'rsatamiz. İnşallah. Haydi. Alıp boramiz o'zingni. Chishmalarga. Bizning ovulda dik motor chishmalar mana borg'ach ko'rsin.